Моңлы тавышлары гүл бакчалар булып күренә. Газиз телем газапларны үткән, бирешмәгән усал җилләргә. Онытмадык сине бер вакытта, йөрсәк тә без ерак җирләрдә. Әни аны миңа бүләк иткән, телем бетмәс туган илемдә. Туган телем минем өчен газиз, җырлар җырлыйк татар телендә. Милләт яши, үз тарихын белсә телен, белсә җырларын. Язса данлап Тукай, Муса телен, туган өен, туган җирләрен. Сөйләшербез туган телебездә, ана теле бездә көндәлек. Онытмабыз сине, газиз телем, Тукай теле җирдә мәңгелек.